Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген Гарәфә көн. Ул җомга көнгә туры килде. Димәк, хаҗ кылучылар Хаҗи Әкбәр исеменә лаек була. Зилхиҗә аеның 7нче көнендә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Казан шәһәре Җәмигъ мәчете һәм аның янәшәсендәге территорияның эскиз проектын эшләүгә ачык халыкара конкурсның жюри утырышында катнашты. Киңәшмә эшендә ул читтән торып Мәккәдән кушылды. Камил хәзрәт хәзерге вакытта изге җирләрдә хаҗ сәфәрендә. Утырышның беренче өлеше Татарстан Республикасы Министрлар кабинеты аппараты җитәкчесе Шамил Гафаров рәислегендә экспертлар, министрлыклар һәм ведомстволар җитәкчеләре һәм конкурсантлар катнашында узды. Эскиз проектлары презентациясе аша бүген конкурс җиңүчесе Казан ратушасында уздырыла торган тантанада билгеле була. Иртәгә мөселманнар өчен зур бәйрәмнәрнең берсе Корбан бәйрәме. Мөселманнар Аллаһы Тәгаләнең изге әмрен, тугрылыкны, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен, буйсынучанлыкны гәүдәләндерүче Корбан чалу йоласын башкара. Бәйрәм чаралары иртәнге 2 сәгать 30 минутта Коръән уку белән башлана. Мәчетләргә бәйрәм көнендә автобусларда бару оештырыла. Корбан чалу өчен 3 көн дәвамында 9, 10 һәм 11 июльдә килергә мөмкин. Моны махсус билгеләнгән 17 урында башкаралар. Берсе көнгә, ягъни 10 июльдә Казанның Максим Горький исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркында Корбан гаете уңаеннан традиция буенча Корбан фест зур гаилә фестивале уздырыла. Бәйрәм Казан шәһәренең Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Вахитов һәм Идел буе районнары мөхтәсибәте тарафыннан Казан халкы һәм кунаклар өчен 5нче тапкыр уздырыла. Чараның төп темасы Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган. Оста барда телеңне тый дигән илгәрләребез. Әйдәгез бергәләп вәгазьләнеп алыйк. Вәгазь сөйләү өчен сүзне Рөстәм хәзрәт Зиннуровка бирәм. Хөрмәтле дин кардәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгенге очрашуыбызда гаиләнең бердәмлеге һәм гаилә әгъзалары арасында булган хөрмәт, бер-берсенә карата мәрхәмәт, шәфкать һәм дә улуг хисләр белән яшәү хакында әйтеп китәсем килә иде. Ни өчен дип сорасагыз, чөнки һәр барыбыз да без гаилә эчендә яшибез. Әти-әниләр белән, хәләл җефетләребез белән, тормыш иптәшләребез белән, балаларыбыз белән, оныклар белән, туганнар һәм әлбәттә безнең тирә-якта күршеләребез дә бар. Хәтта Пәйгамбәрбез дә Мухаммад алейһиссалату вассалам әйткән булган: "Ла ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахиhi ма юхиббу ли нафсиhi." Ягъни, берегезнең дә иманыгыз кабил булмас, үзегезгә яхшылык теләгәнчә, башкаларга да яхшылык теләмәсәгез. Башкаларга яхшылык теләп белү. Ул да исә иң беренче якыннарыңга, балаларыңга, гаиләңгә, шул ук вакытта тирә-яктагы күршеләреңгә, туганнарыбызга һәм иң беренче газиз әти-әниләребезгә һәм әлбәттә гаилә әгъзаларына. Балаларыбыз кичкенә вакытта, менә бу балаларыбызның бала чакның кадерен ямлен күреп, кадерен белеп калыйк. Әти-әниләребез исән вакытта алар белән бергә рәхәтләнеп сөйләшеп, аларны кочаклап кадерен белеп калыйк. Әлбәттә, менә бу дөньядан саубулашкан вакытта безгә һич шиксез дә үкенечле булмас. Аллага шөкер, тормышыбызны кешеләрчә үткәрдек, кешенең мәсхәрәсенә калмадык, кеше килдерлек булмадык дип әйтә алырбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ислам дине ул мәрхәмәтлек дине. Шуңа күрә мөселманнарга мәрхәмәтле, әхлаклы, әдәпле булу мөһим. Кеше өчен иң кирәге әдәп дигән, әдәп көчле мәхәббәткә сәбәп дигән. Әдәпсездә бәхет тә юк, тәүфыйк та юк. Кеше исемен күтәрүдә гаҗәп дип язган шагыйрь Акмулла. Барыгызга да әдәпле, әхлаклы холык теләп саубуллашам. Киләсе Корбан бәйрәмебез мөбарәк, чалыначак корбаннарыгыз кабул булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.